На старт, внимание, бас! Команда берилләтин сылгыһыттарын ыры туппутнан жаһага яготугар сүйдүләр. Команда 2 кихите утары карсын аты белемнәт үрдүгәр станоксон сүйдән тәптере турда. Иннигер эссе казда турбутан көрүй күйтер. Бәм тарык болланы хылгыһыппыт. Иккетейте юшылтасы булан хылгыйттан аян төтөдөн кындым. Мына тутамы рахаты хумарытымыз бәм хырытты өдү хумабытын бирайы бутга тегер гаттыбыт. Батулу нәһилиегер сылгыһыттар күрәхтәре битәһиген әмие бу әбәгә тыгынча тагысыз 95 сыллакка ыйтылды бута. Эр кәмкәнниттән болбу сылгыһыт күрәгә анын нәһилиег алактактарын оголуун огоннордун түмә тартта. Hem bir hakavarın tukar hılgılak bulu. Hılgını hem bir gören ister ki sığırtan hılgılan igen ağlar ki has yörden gün komyan birer ki hılgıt bullar. Hılgıtlarga tozi bilgin bar hılgıtlar malajastar. Manlı göçe köktaqtı kıttan istinler. Күрәхтәһиге төттү киһиләг алта команда көөн көрүстә. Урукку кемге жаһага ягота сүрүн минер тахагасчык болара. Оны санаан түһүмәккә сыргалак атынан сүйдү әмие кирбите. Күрәхтәһини тергәттә. Онда шуй охой, онда күрәхтәһи. Кылайман дигиталлар боллар охой булыр. Аны скешо дибелендәне кәдилди. Шуя. Билмәнне өсө хүдди болара тура. Онда китте. Белендәне тура. Төт түһүмәгә алгаһа согаһан 10 минут өсү 5 секундтан кэлэн толон командаты кыйылах тахсан сыналах бирихинен наградаланна. Мантан са сәби жарыктанан аны улуус кинигер кирен кыттыктара. Дмитрий Брахов, Алексей Старостин, Саха телевидениете, Юхабили.